Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Бүгінгі дәрісте мен инде анабыз Хаджар қиссасын сөйлеп узасым келе. Анабыз Хаджар һәм оның улы Исмағил, Зәмзәм сулары һәм ничек ул вакыйга булган, ничек ул кисса башланган, ни рәвешле барлыкка килгән, шул хакта бүген сөйлеп узасым килә. Һәм иң элек, әлбәттә, Аллаһы Тәгалә Раббыбыз Ибраһим алейһиссәламгә озак кына баласы булмагач, Аллаһ Тәгалә аңа инде шушы кәнизәге Хаджар аркылы аңа баласын бирә, Исмәгыйльне бирә. Һәм билгеле бер вакыйгалар булганнан соң инде укыганыгыз бардыр, ишеткәнегез бардыр. Ибраһим алейһиссәлам Хаджар белән Исмәгыйльне ала да өйнән чыгып китә һәм инде шүлгә килә. Һәм шүлгә килгәннән соң шүлдә бушлык, берәйбер дә юк. Һәм ул бүгенге көндә Мәккә тирәсендәге булган шушы урын. Һәм бүгенге көндә генә инде ул Мәккә шундый зур шәһәр, анда теге 2 миллионнан 3 миллион артык кеше яши. Шушындай зур киң таралган шәһәр, бүгенге көндә анда Харам мәчете, Кәгъбәтулла, Зәмзәм һәм башка төрле ислам дине өчен, мусламаннар өчен шушындай изге саналган әйберләр бар. Әмма ләкин Ибраһим алейһиссәлам вакытында анда шул иде, берәйбер дә юк иде. Ни кеше яшәми, ни су юк, берәйбер дә юк. Һәм шунда Ибраһим алейһиссәлам шушы Хаджарны алып килә дә, берәйбер дә эндәшми, бер сүз дә эндәшми, һәм алып килгәч шүлгә шушы бер урынга калдыра. Калдыра шушы хатынын Хаджарны, калдыра үзенең кичкенә сөт имә торган баласын Исмәгыйльне, һәм аларга әз генә ашарга һәм эчәргә җитәрлек ризык калдыра да, берәйбер дә әйтмичә борылып китә. Һәм әлбәттә Ибраһим алейһиссәлам пәйгамбәр һәм аның хатыны Хаджар һәм балалары бөтенесе иман ияләре, изге кешеләр. Һәм инде әлбәттә тик торганнан мондый эшләрне алар берничек тә эшләмиләр. Һәм берничек тә инде мондый әйберләрне башкармыйлар. Ләкин бу очракта Аллаһы Тәгалә Ибраһим алейһиссәламгә әмер иткән була. Ни рәвешле? Һәм Ибраһим бурла да кире кайтырга юлга чыга. Һәм китеп бара. Һәм Хаджар әйтә, син безне ди шушы бушлыкта калдырдыңмыни? Син безне менә шушы берәйбер дә булмаган урында калдырдыңмы ди? Монда бит ризык та юк, су да юк, берәйбер дә юк дип әйтә. Инде Ибраһим берәйбер дә эндәшми. Вакыт уза бара, ул китә бара, һәм артыннан жүгереп бара Хаджар әйтә, син безне берәйбер дә булмаган рәвештә калдырасыңмыни, ризыксыз калдырасыңмыни, безне шулай итәсеңмени дигәч, һәм 3нче тапкырда Хаджар әйтә, сиңа ди моны эшләргә Аллаһы Тәгалә куштымы дип әйтә. Сиңа моны Аллаһ Тәгалә әмер иттеме дигәч, шунда Ибраһим әйе дип җавап бирә. Һәм менә шушы сүзләрдән соң Хаджар анабыз ул әйтә, "Иҙән ла юдаййуна" дип әйтә. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә моны әмер итсә, ул безне калдырмас, ярдәмсез һәлак итмәс дип җавап кайтара. Менә әлбәттә, менә шушы урында ук әйтеп узасым килә. Менә Хаджар анабызның шушы Аллаһы Тәгаләгә таянуы. Аллаһы Тәгаләгә Аллаһ ярдәм бирәчәк дип ышануы, иман китерүе. Менә безнең динебездә шушындый бер төшенчә бар. Ул калиб гамәлләреннән санала, яқин дигән бер изгелек. Яқин, ягъни бер шиксез Аллаһы Тәгаләнең ярдәменә, Аллаһы Тәгаләнең ризыкландыручы икәнлегенә, Аллаһы Тәгаләнең ярдәм итүче икәнлегенә иман китерү. Яқин, то есть абсолютное, стопроцентное убеждение и отсутствие сомнений. Һәм менә шушы Хаджар анабыз, менә шушындый урында
калып та, шул бер дә юк, бер ризык та юк, бер нәрсә дә юк. Һәм нәрсә ди? Әгәр дә Аллаһ моны безгә кушкан булса ди, әгәр дә Аллаһ Тәгалә сиңа моны кушкан булса ди, алайса ул безне юкка чыгармас, безне бетермәс дип җавап кайтара. Һәм менә шушы Хаҗар анабызның Аллаһ кушкач безне һәлак итмәс дигән сүзе, менә бу җәмәгать еш кына безнең тормышыбызга җитми. Безнең тормышыбызга җитми. Безнең бүгенге көндә без менә шушы дөньяви мәнфәгатьләргә шул хәтле бәйләнгән, дөнья рәхәтлекләренә шул хәтле бәйләнгән, һәм инде әз генә авырлык килә башласа да, без инде шундук шикленә башлыйбыз, шундук уйлана башлыйбыз. Нигә булай булды, ник нәрсә булды, ник фәлән, ник төгән дип, без үзебезне дөньяга бик каты бәйлибез. Һәм менә шул ук мәсәлән, курс доллары үсеп киттеме, безнең сразу йөрәгебездә курку уяна. Яки мәсәлән, берәр кеше мәсәлән анда эшеннән кыскарттылар ди, мәсәлән, сокращение булдымы анда мәсәлән, яки эшеннән китергә туры килдеме, ул инде кайгыра башлый, бетте, все булды, бөтен дөньям җимерелә дип нитә. Менә бу җәмәгать якынгә дөрес үк килеп җитми торган хәл. Аллаһ Тәгалә әгәр дә кемне дә булса, әгәр дә вәгъдә итә икән, шулай эшләрмен, ярдәм итәрмен дип ул булачак. Һәм Аллаһ Тәгалә бу хакта Коръәндә бик күп урыннарда әйтә: "Ва ман яттақиллаһа яҗ'ал лаһу махраҗа". Кем ди Аллаһ Тәгаләдән курыкса, кем Аллаһ Тәгаләгә тәкъвалы булса, ул аңа шушы авыр халәтеннән бер чыгу юлын күрсәтәчәк ди, шишелеш бирәчәк дип әйтә. "Ва ман ятаваккал ала Аллаһи фаһуа хасбуh". Кем ди Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләсә, ул ди аңа җитә калыр ярдәмче буларак дип әйтә. Һәм менә шушы Аллаһ Тәгаләнең ярдәм итәрмен дигән сүзе, мөхтәрәм җәмәгать, ул вәгъдә ителгән. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям хадисләрдә дә моны әйтә: "Әгәр дә Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләсәгез", дип әйтә, Аллаһ Тәгаләгә таянган булсагыз, сезне ди Аллаһ Тәгалә ризыкландырыр иде дип әйтә. Менә кошлар да иртә белән ди ач килеш очып китәләр ди, һәм тук килеш өйләренә кич белән кире кайталар дип әйтә Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа әйтеп узасым килгән әйберем, Аллаһ Тәгалә әгәр дә нәрсәдә булса вәгъдә итә икән, ул булачак. Кеше ышанамы ул вәгъдәгә? Ышанмыймы? Ансы мөһим түгел. Ләкин Аллаһ Тәгалә берәр нәрсә вәгъдә итсә, ул булачак. Шулай ук Аллаһы Тәгалә әгәр дә нәрсәне дә булса кушса, яки нәрсәне дә булса тыйса, менә бу безгә, үзебезгә файда белән кире кайтачак. Бәрәкәт булачак. Кайсы бер вакытта, менә нигә мин бу сүзләрне әйттемме? Кайсы бер вакытта кеше ач калырмын, һәлак булырмын дип куркып, кайсы бер вакытта эшендәме, сату алуындамы, бизнестамы, нәрсәдәме, ул тыйган мөгамәләләргә, запрещенные операции дип әйтәбез инде без аны, әйме? Тыйган мөгамәләләргә кирергә мөмкин. Бер дә курыкмыйча, бер дә уйламыйча, әйме? Ярар инде аның бит заманасы шундый дип әйтәләр. Ярар инде анда бөтен кеше моны куллана, шул риба мәсьәләләре булсынмы, шул алдаулар булсынмы, һәм башка нәрсәләр булсынмы, кеше менә шул вакытта ач калырмын, бетермен, балаларыма нәрсә ашатырмын дип, кайсы бер вакытта, Алла сакласын, ул хәтта ялганга барырга мөмкин, туганлык җепләрен үзүгә китерергә мөмкин. Ул үзен бу вакытта нәрсә белән аклый? Ул янәсе гаиләмне туендырам, балаларымны ашатам, үзем ач калмыйм дип, менә шушы акланулар белән харамнардан ширканмый. Һәм менә бу яңадан кешене якынгә каршы килүгә китерә. Ягъни Аллаһы Тәгаләнең ярдәм итәчәклегенә тулы иман китерү. Бер шиктә булмау менә шушы әйбергә каршы чыга. Һәм әгәр дә кыйссабызга кире кайтсак, Хаҗар анабыз әйтә, ул ди, димәк, Аллаһ Раббыбыз безне һәлак итмәс, юкка чыгармас дип әйтә. Һәм шуннан соң Ибраһим алейхиссалам, ул үзе дә пәйгамбәр, изге кеше, шулай бит, Аллаһы Тәгаләнең барлыкка китергән мәхлукларында, җан ияләре кешеләр арасында иң хәерлеләрнең берсе. Һәм ул каты бәгырьле түгел. Ул ничек әйтим инде, бер эмоциясыз, бер хиссез калдырда китеп барды түгел. Һәм ул шулай киткәндә,
Китә бара да һәм Мәккә җирлеге була бит инде ул. Анда Мәккәдә анда теге без күз алдыбызга китерә торган гадәти чүл түгел. Теге бархан янда ком, анда ком ниләре, таулары алай түгел. Анда ташлар, ташлы таулар. Теге скала дип әйтәбез инде, тау, гел бик күп ни. Хәтта менә кешене җирләгәндә дә анда кешене прямо теге казып җирләмиләр, кешене теге чокыр чыгып нитеп өстенә ниләр белән каплап, теге ташлар белән каплап, шулай җирлиләр. Чөнки бөтен җирдә көрәгеңне суксаң, син барыбер ташка бәреләчәксең. Һәм Ибраһим алейһиссалам менә шушы Хаҗар белән Исмәгыйльне калдыргач китеп бара да, һәм аларның күз алдыннан югалганнан соң башы белән кире борылып, һәм инде ул вакытта әле Кәгъбәтулла булмый, әле төзелмәгән була, шул Кәгъбәтулла урынына йөзе белән борылып дуга кыла башлый. Һәм ул дугасы аның Ибраһим сүрәсендә 37-нче аятта әйтелә. Ибраһим алейһиссалам әйтте ди: "Раббана инни асканту мин зуррiyati биwadin гайри зи зар' инди байтикал мухаррам раббана лiyuqimus салah". Эй Раббыбыз ди, мин ди үз гаиләмне, үз балаларымны, нәселемне бер үсемлек тә үсмәгән үзәндә калдырдым дип әйтә. Синең харам булган, тыелган йортың янында, эй Раббыбыз, шушы нәселем, балаларым намаз торгызсалар иде, намаз башкарсалар иде. Һәм дәвам итә: "Фаҗ'ал афидатан минан наси тахви илейһим варзукһум минас самарати лааллахум яшкурун". Эй Раббым ди, һәм кешеләрнең күңелләрен, йөрәкләрен дә аларга ягымлы итсәң иде дип әйтә. Аларга омтылдырсаң иде дип әйтә. Һәм төрле җимешләрдән аларны ризыкландырсаң иде, бәлки алар шөкер итәрләр. Ягъни бәлки нәселем шул ризыкларга, шул ниләргә шөкер итүчеләрдән булырлар, дип Ибраһим алейһиссалам дуга кыла. Һәм менә бу дугага тукталсак, әгәр дә махсус рәвештә тукталсак, монда беренче мәсьәлә дуга әдәбе. Ибраһим алейһиссалам нәрсә эшли? Ул китә дә, ләкин Хаҗарның күз алдыннан югалгач, кире борылып баса. Һәм Кәгъбәтуллага таба йөзе белән карап, шул урынга таба карап, дуга кыла. Димәк, дуганың әдәпләреннән фарыз түгел, теге мәҗбүри түгел, әмма ләкин дуганың әдәпләреннән дуга кылганда йөзе белән Кәгъбәтулла ягына, кыйблага таба борылу, ул менә шушы хәерле эш дип атыйлар галимнәр. Шулай ук менә бу дуганы әгәр дә җентекләп карасак, Ибраһим алейһиссалам нәрсә дип әйтә? Эй Раббым ди, гаиләмне калдырдым бер дә үсмәгән җирдә дип әйтә. Ягъни монда ничек әйтим инде? Монда кешегә не то что дискомфорт ниндидер, әйме, монда хәтта үлем дә булырга мөмкин. Бер дә үсми, бушлык, шүл. Һәм шунда Ибраһимның иң беренче борчылган сүзе нәрсә дип әйтә? Эй Раббым ди, нәселем намаз торгызучылардан булса иде дип әйтә. Һәм менә бу җәмәгать чынлыкта ул бик зур сүзләр. Чөнки безнең тормышыбызда нәрсә генә булмасын, нәрсә белән генә кеше сыналса да, ачлык булсын монда мәсәлән, киемнәр анда мәсәлән иске мусқа булсынмы, яки яшәргә урыннары булсынмы, нинди генә авырлык белән дә, әгәр дә сыналса да, ләкин әгәр дә аның намазсыз булуы, намазсыз булса, ул җәмәгать бу дөньясында, ахирәтендә үзенә харап итәчәк. Һәм шуңа иң беренче иттереп, балаларыбызны тәрбияләгәндә дә, менә шушы балаларга намазны яраттыруны, намазны өйрәттерүне, намазга ияләндерү, чтобы они привыкли к намазу, чтобы они выполняли и любили намаз, и стремились к намазу. Менә шушыны җәмәгать без үз әти-әниләр буларак, инде үзебезнең иң беренче максатыбыз буларак күз алдыбызда тотырга тиешбез. Чөнки намазлы булса, иншалла, аның дөньясы да югалмый. Чөнки Ибраһим баласын калдыргач, шүлдә: "Эй Раббым, ризык бир, ашарга бир, суын бир, тигесен бир, монсын бир", дип сорамый. Иң беренче иттереп, "Лiyuqimus салah", намазын торгызсалар иде, дип дуга кыла җәмәгать. Һәм шуңа менә шушы
birinchi tilagi, birinchi so'rovi, aymi, namazların turg'izsalar edi degan aybir. Demak, namaz eng ahamiyatli amal. Demak, namaz eng kerakli aybir. Ham namazın turg'izsa, bu dunyo ham oxiratda baxtli bo'lashaq ekanligin ko'rsatadi. Shulay uq Alloh Taolaga duo qilaydi, ey Robbim dey kishilarning yuraklari, ko'ngillari de ularga tortilsa edi deb aytadi. Ya'ni Ismoilning nasliga, Ismoilning naslidan kim bizning? Ismoilning naslidan payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Shulay bit. Ular orasida tigi nelar ko'p bo'lsa da oralarında tigi atilar tigen ichi atimini naslidan kishilar ko'p bo'lsa da, lekin onun oxirgi bir nelarında payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Ham shunga ko'ra, mana Ismoil alayhissalom aymi, ham onun shushunda buluvi, ham shul yerlarning izgi bululari, ham shul yerlarda Zamzam buluv, Alloh Taolaning yurti, Ka'batullahning buluvi ул җәмәгать күңелләрен бик каты йомшарта. Һәм менә әгәр дә кем хаҗда булган, кем гомрәдә булган, менә аны үз башыгыздан кичергәнсездер бәлки, әмма ләкин нинди генә кеше теге каты булса да, теге характеры манда, нәрсәсе манда, әмма ләкин аның Мәккәгә килүе була, Харам мәчетенә дип әйтәбез инде без, тыелган мәчеткә, Кәгъбатуллага керүе була, һәм инде ул шундук ирип төшә. Шундук кемдер елый, мәсәлән, кемдер дуа кыла, кемнеңдер йөрәге сыкрана, кемдер Аллаһ Тәгаләдән нәрсәдер сорый. Ягъни шушында кергәч, шушы урыннарга килгәч, кешеләрнең бәгырьләре йомшара. Һәм мин үзем дә гомрәләрдә булганда бер вакытны инде кешеләрне, анда кеше күп килә бит, төрле илләрдән, төрле ниләрдән. И мәчет ишендә чыгып барганда, намазны укыга чыгып барганда, bir гарәпне күрдем инде. Бу Египет иленнән килгән бер гарәп иде. И бу дусты белән торганнар да телефонга ни төшермәкче булалар инде. Теге селфи төшермәкче булалар инде. Карточка төшермәкче булалар мәчет эчендә. И мин ничектер инде теге мәйтәм күңелләрен күтәрим дип бер мәйтәм бер шутка бер ни дип әйтим дип үтеп барганда мәйтәм мотор син мотор дип әйткән идем. Теге карточка төшермәкче була инде елмаеп нитеп. Мәйтәм син мотор дип әйтмәкче идем. Бу миңа әйтте: "Анта аҗмал" дип әйтте. Син моторрак ди. Һәм менә Кримда булган җигет, ул әйтә: "Субханалла ди, менә күпме сизгәнем бар" дип әйтә. Кеше ди монда ди, ачуланмый дип әйтә. Кеше монда ди, ничектер менә теге агрессия белән яки ни диде булса сүзгә каты сүз белән җавап бирми дип әйтә. Ничек кенә булмасын, әйме, ул шушы йомшаклыкны һәм шушы җирнең изгелеген тоя һәм сизә. Һәм бу әлбәттә безгә бер гыйбрәт булып тора, һәм Аллаһ Тәгаләнең сүзләре хак сүзләр. Аллаһ Тәгалә Ибраһимның шушы дуасын китергәч, кешеләрнең күңелләрен аларга тартсаң иде, дип ул җәмәгать чынлап та шулай. Һәм менә бер караганда нәрсә бар соң анда Мәккәдә, менә нидән әйме? Анда бит особо теге җиләк-җимешләр дә үсми. Анда диңгез дә юк, анда Мәккәдә шулай бит. Анда ни дидә булса теге әйберләр дә юк. Анда Аллаһ Тәгаләнең йорты. Анда шушы изге урыннар. Анда даже караганда да табигате андаймы? Анда таулар. Пальмалар да ул хәтле үсми. Финиклар да анда Мәдинәдә үсә, башка ниләрдә үсә, әмма Мәккәдә юк. Ләкин шулай да һәрбер барып кайткан кеше яңадан барасым килә ди. Менә кайсы бер вакытларда хәтта менә кеше видеога төшерә нитә, кайтып җитә өенә, хатынына, балаларына кайта, инде дөнья мәшәкатьләренә чума. 1-2-3 көннән соң кире яңадан шул хатирәләрне караса, шул видеоларны караса, аның бөтенләй яңадан күзләренә яшьләр җыела, тагын барасым килә, тагын күрәсем килә дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә әйтеп узасым килә, кемнең мөмкинлеге бар, барыгыз, күрегез, ул йомшаклыкны тыйгыз, һәм инде бик тә изге җирләр, иман бик каты ныгый, дугалар кабул була торган изге урын. Һәм Аллаһ Тәгалә дәвам итә Ибраһимның дугасы, һәм шушы нәселемне ди ризыклар белән ризыкландырсаң иде, җиләк-җимешләр белән ашарларына булдырып ризыкландырсаң иде, бәлки алар шөкер итәрләр дип әйтә Ибраһим. Шуның белән Ибраһим борла да кайтып китә. Бетте, дуга кылды, Аллаһ Тәгаләгә тапшырды, битерде, всё, китте Ибраһим. Һәм Хаҗар анабыз Исмәгыйль белән бергә калгач,
Калган ризыкны ашап бетерәләр, Хаҗар имезә Исмәгыйльне. Һәм беләсез инде әйме, әгәр дә хатын-кыз ашамаса, әгәр дә хатын-кыз эчмәсә, сөте кими, сөте бетә. Нәрсәдер ашарга кирәк, тулландырырга кирәк. Һәм шунда Исмәгыйль җылый башлый, чөнки бала бит инде ул бит теге я ашый, я йоклый, я җылый, аның бүтән теге андый вакытта бүтән бернинди эмоциялар нәрсәләре дә юк. Баласы җылый. Һәм Хаҗар эзли башлый, кайда монда табырга микән ризык, кайда монда табырга микән су дип сусаган хәлдә эзли башлый. Һәм кырыенда булган кечкенә генә тауны күреп, шул тауга җигереп барып, шул тауның өстенә баса. Һәм ул тауның өстенә баскач, ул тау Сафа тауы дип атала. Һәм ул бүгенге көндә хаҗ кылганда важный элемент булып тора. Чөнки Сафа белән Марва арасында хаҗи кеше нәрсә эшли? Шушы ике тау арасында 7 тапкыр җигерә. Димәк, ул безнең обряд башкарыла торган бер урын. Хаҗар анабыз шушы нигә баса, Сафа тауына баса да, һәм кулын куеп, менә шулай эзли башлый. Эзли башлый. Юк микән берәр җирдә су, юк микән берәр җирдә су дип нитеп күрә башлый. Һәм аны кайсы бер тарих галимнәре әйтәләр инде, чөнки шүлдә бит инде әзрәк кенә теге җирдән ни күтәрелгәнгә, шушы эсселек күтәрелгәнгә, как будто читтә су шикелле күрен, җимелди башлый. Җимелди башлагач, ул нә шушы Марва дигән тауга күреп, шунда су бар микән дип, шунда су юк микән дип, шунда җигереп китә шунда. Һәм анда барганда, шушы Сафа белән Марва арасы, аның арасы якынча примерно бер 300-400 метр бардыр инде ул. Шунда йөгереп китә дә Марвага басып яңадан тирә-ягында шулай кулын куеп эзли башлый. Һәм шулай иттереп Сафадан Марвага 7 тапкыр йөгереп бара. Бер якка 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 тапкыр йөгерә дә Марвада туктала. Һәм Марвада тукталгач, ул әгәр дә баласына караса, Исмәгыйльгә, читтә аның кырыенда зур бер фәрештәне күрә. Фәрештәне күрә һәм аңа кычкыра башлый, әйтә башлый, әгәр дә синең суың булса дип әйтә, ярдәм ит безгә, су бир дип әйтә. Чөнки сусыз бит инде һәлак, сусыз яшәп булмый шүлдә. Ярдәм ит безгә дә, суың булса су бир дип әйтә. Һәм шунда бу фәрештә Җәбраил фәрештә була. Һәм Җәбраил фәрештә анда әйтелә, Исмәгыйль кечкенә генә яткан җирдә аның кырыенда аягы белән җиргә төртә. Җиргә суга да, аннан су җыга башлый. Икенче бер галимнәр әйтәләр, ул ди аягы белән түгел, канаты белән дип әйтә, канаты белән казып ала да дип әйтә, аннан соң су чыга башлый. Һәм шуны күреп Хаҗар җигереп бара инде баласына, һәм җигереп килгәч, нәрсә күрә? Үзенең баласы кырыенда җирдән тишелеп суга башлый. Җирдән тишелеп суга башлый, һәм бу Хаҗар курка башлый, хәзер су дип әйтә, сеңеп бетә, кумга югала, бетә, миңа моны җыярга кирәк дип, шушы Зәмзәм чыга торган җиргә кулы белән этеп, кумнан бу ничектер кечкенә генә бер теге водоем шикелле самакчы була инде. Водоем шикелле, шунда җыелып, су монда җыелсын да, шуннан ятып эчәрмен дип, ул инде тели башлый. Һәм шуннан соң нәрсә була? Шушы Зәмзәмне шулай җыйганда, кулы белән әймә, бу маңа Зәмзәм дип әйтә башлый. Һәм Зәмзәм дигән сүз ул гарәп сүзе түгел. Зәмзәм дигән сүзе ул бүгенге көндә инде югалган, биткән сириянский дигән бер тел, луга сирияния дип әйтелә инде ул китапларда. Сириян телендә Зәмзәм дигән сүз җыел, то есть соберись дип әйтә ул шушы суга, шушы чыганакка. Икенче бер галимнәр әйтәләр инде Зәмзәм суының Зәмзәм дигән сүзнең мәгънәсе тукта. Ягъни акма шул хәтлек. Әзәзләп кенә ак. Үзем дә эчим, балам да эчертим дигән мәгънәдә дип әйтелә. Һәм Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бу ниләрдән соң инде нәрсә дип әйтә? Аллаһ Тәгалә шушы Исмәгыйльнең анасына рәхимле булса иде дип әйтә. Да помилует Аллаһ мать Исмәгыйлә дип әйтә. Әгәр дә ул шушы Зәмзәмне туктатмаган булса, Зәмзәм җиргә чәчелеп ага торган, күп иттереп ага торган бер чыганак, бер инеш булыр иде, бер елга булыр иде дип әйтә Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Ләкин шулай да Зәмзәм ул бик күп су бирә торган бер чыганак, ул кое.
Үзенең строениесе буенча, то есть Замзам, источник Замзам по своему строению это колодец. Ул 30 метр тирәнлегендә урнашкан, аның теге чыганагы әйме, һәм ул Кәгъбәтулладан көнчыгыш ягына таба, кара таштан алып әзрәк нирәк, 21 метр ераклыгында урнашкан, һәм бүгенге көндә дә Замзам ул 1 секунд эчендә 11 литрдан алып 18 литрга хәтлек су бирә. То есть это настолько сильный, настолько обильный источник, әйме, шул хәтлек көчле бер чишмә, ул 1 секунд эчендә шушы безнеңчә инде бер чиләк яки чиләк ярымлык су әзерләп чыгара, су бирә. Һәм шулай итеп, Хаҗар анабыз, әйме, сулы була һәм су булгач инде тынычлана. Менә монда да тукталып узасым килә. Менә Хаҗар анабыз әйттек бит инде башта, ул Аллаһ безне һәлак итмәс дип әйтә, якинны белдерә, ягъни Аллаһы Тәгаләнең вәгъдәсендә шиген булмавын күрсәтә, иманы камил булганлыгын күрсәтә, һәм шулай ук Хаҗарның шүлдә су эзләп йөрүе ул тәвәккәлләүнең, Аллаһ Тәгаләгә тапшыруның, Аллаһ Тәгаләгә таянуның бер ничек әйтик инде, бер өлеше, әйме, кулыңны аска төшермичә, күңелеңне битермичә, эшең уңышлы булсынга дип, үзең нинди дә булса адымнар атлау. То есть предпринимать причины, попытки, шаги для того, чтобы осуществить задуманное дело. Һәм менә шушы иттихадул әсбаб дип атала инде ул гарәпчә, шушы сәбәбен кылу җәмәгать, ул хәтта менә шул хәлдә булган анабыз Хаҗарга да, әйме, Аллаһы Тәгалә аңа шушы әйберне җиткерде. Һәм Хаҗар анабыз, әйме, ул теге шүлдә булып, берәйбер дә юк, ризык та юк, бөтенесе беткән, шүл берәйбер дә, монда су да юк, елга да юк, инеш тә юк, эчәргә дә юк, ашарга да юк. Шундый хәлдә дә инде все пропало, бетәбез, үләбез, бетәбез дип утырмады. Нәрсә эшләде? Җигерде. Менә шушы Сафа тауыннан алып Марвага җигереп, һәм кулын менә шулай куеп, анда хәтта хәдисләрдә менә булай әйтелә, кулын куеп ди, шулай ди карады дип әйтә. Тирә-ягына карады. Юк микән берәр җирдә су чыганагы юк микән дип, як-якка карануы дип әйтә. Ул безгә нинди дәресне бирә? Ул безгә син нәрсә генә эшләргә уйласаң да, һәм әлбәттә монда инде рөхсәт ителгән эшләр турында бара, монда харам яки гөнаһлар турында сүз бармый. Әйме, менә шул нәрсә генә эшләргә син карар кылсаң да, син иң элек башта сәбәбен кыласың. Я Раббым, үтәлсәм иде, нитсәң иде дип тырышып, син эшен эшлисең. Аннан соң Аллаһы Тәгаләдән менә шушы нәтиҗәсен көтәсең. Аллаһ Тәгаләгә таянасың. Икенче бер мисал, менә Айса пәйгамбәрнең анасы. Айса пәйгамбәрнең анасы Мәрьям, һәм Аллаһ Тәгалә аның инде Мәрьям сүрәсендә кыссасын китерә, аның турында сөйли, һәм Мәрьям анабыз бала тапканда, аңа бик каты авыр була. Бала тапканда бик авыр була, һәм аннан соң ашыга бит инде, шулай бит инде, хатын-кыз ашарга кирәк. Һәм ул Аллаһ Тәгалә аңа нәрсә дип әмер итә? Аллаһ Тәгалә әйтә, син ди шушы финик үсә торган пальманың кәүсәсен селкет дип әйтә, тусақит илейка рутабан җанiyya дип әйтә. Син әгәр дә селкетсәң ди, сиңа ди шушы яңа пешкән финиклар коелыр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Менә үзегез уйлап карагыз, әйме, яңа бала тапкан хатын-кыз. Аның нинди хәле? Аның нинди халәте? Анда көч бармы? Арып беткәнме ул? Нәрсәме? Әйме, и шул вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә, селкет ди пальманың кәүсәсен. То есть это что такое, как нужно представить пальму, да? Шуны зур, юан кәүсәле, зур бер агач, и шуның өстендә финиклар. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Селкет шуның кәүсәсен ди. Ул кәүсәне не то что хатын-кыз, яңа бала тапкан хатын-кыз. Аны хәтта сау-сәламәт ир-ат, берәүдә, икәүдә, даже өчәүдә селкетә алмыйлар. Чөнки ул бик нык зур кәүсә. Әмма ләкин хикмәте нәрсәдә? Нигә Аллаһ Тәгалә шушы кәүсәсен селкет дип әйтә? Аллаһ Тәгалә шул рәвешле Мәрьямгә дә, Хаҗар анабызга да, һәм бөтен кешелеккә дә, ирләргә дә, хатыннарга да нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Син беренче итеп эшен башла, беренче адымын атла, сәбәбен кыл, ә уже потом Аллаһ Тәгалә үзе җавап бирә.
Аллаһ Тәгалә үзе инде җавап кайтара һәм синең шул эшеңне Аллаһ Тәгалә нәрсә эшләтәчәк? Аллаһ Тәгалә уңышка китерәчәк. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Кәүсәсен селкет, сиңа ди свежий, яңа пешкән, тәмле финиклар коелыр дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать әйтеп узарга кирәк. Безнең динебез алмагач астында ятып, авызыңны ачып ятып, алма пешсә иде, авызыма төшсә иде дип көтеп ятуны тыя. Алай ярамый. Яки кешегә таялып, туниятство белән шөгыльләнеп, бер эш эшләмичә, менә Аллаһ ризыкландыручы, Аллаһ ризык бирә ул дип әйтеп йөрү, ул җәмәгать динебезгә каршы килә. Бер вакытны Йемен иленнән Мәккәгә хаҗилар килә. Һәм хаҗилар килгәннән соң үзегез беләсез нәрсә ул хаҗ. Хаҗга кирәк акча, хаҗга кирәк ризык, хаҗга кирәк әзерлек, физический әзерлек, киемнәр һәм башкалар, дөяләрең булуы. Әле еще үзең китәсең икән, гаиләңне калдырасың икән, аларга ашарга җитәрлек булып, аларның тормышлары яхшы булырлык булып, әзерләнергә кирәк. Хаҗ ул гади бер түгел. Ә монда Йеменнән килгәннәр кайсы бер хаҗилар, аларның берәйберләре дә юк. Ни акчалары, ни ризыклары. Булар килгәннәр Мәккәгә. Һәм Мәккәгә килгәч, Гомәр ибн Хаттаб, икенче тугры халифа, пәйгамбәребезнең иң якын ике вәзиренең берсе Әбу Бәкердән соң, шул халифалык иткән чорда Гомәр буларны күрә. Һәм сез каян килдегез дип әйтә. Тегеләр әйтәләр, без Йемен иленнән килдек ди хаҗга ди. Соң нигә соң әзерләнмәдегез дигәч, булар җавап кайтаралар. Нахну мутаваккилуна алаллаһ. Без ди Аллаһка тапшырып килдек. Без Аллаһка тәвәккәлләп килдек дип әйтәләр Гомәргә. Һәм Гомәр җавап бирә, юк ди. Сез Аллаһка тапшырмадыгыз дип әйтә. Сез Аллаһка тәвәккәлләмәдегез. Сез кешегә таянып килдегез ди. Кешедән көтәсез дип әйтә. Кеше бирер, кеше нитер, кеше фәлән итер дип, инде аларга таянып йөрисез дип Гомәр җавап кайтара. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, нәтиҗәдә әйтергә кирәк, Аллаһка тәвәккәлләгән кеше ул сәбәбен кыла. Эшен башлап җибәрә. Инде күктән беркемгә дә, динар да, дирхәм да акчалар яумый. Күктән теге пешкән помидорлар, кыярлар яумый. Аны тырышырга кирәк, аны эшләтергә кирәк, аны үстерергә кирәк һәм Аллаһ Тәгаләдән шушы эшнең уңышлы булуын көтергә кирәк, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа Хаҗар анабыз да шушы су эзләгәндә ул җигрә эзли, монда бара, тегендә бара һәм ахыр чиктә Аллаһ Тәгалә аңа инде бүләк итә шушы Зәмзәм куюсын, Зәмзәм суын. Һәм ярар, булар тынычланалар, булар утыралар һәм Кәгъбәтулла кырыенда, аны хәзер ул Мәккә тирәсе инде ул. Анда астарак зур бер шундый Мәккәнең бер районы бар, Күдәй дип атала инде ул. Күдәй, анда автобус парковкалары бик күп инде, анда гостиницалар да бик күп. Анда хәтта менә бүгенге көндә Зәмзәмне перерабатывать итә торган бер зур бер завод урнашкан, теге бутылкаларга тутыралар дитәләр. Мөһим әйберем шушы Күдәй дигән район. Һәм шул Күдәй шул хәдистә искә алына. Хаҗар вакытында. Анда бер бар иде, бер җир дип әйтә, ул җирне Кәдә дип атыйлар иде ди, яки икенче исеме Кәдә түгел, Күдәй. Һәм шунда Җурһум исемле бер кабиләдән гарәпләр караван белән туктаган булалар. Туктыйлар да булар, һәм ул Кәгъбәтулладан бүгенге көндә ничә бер 3 километр ераклыгындагы микән, бер җир микән инде ул 3-4 километр шулай. Һәм булар бер заман карасалар, күктә очып йөри торган бер кошны күрәләр. Һәм чүлдә кошлар очып йөргәндә, әгәр дә кошлар менә шушы круговой рәвештә берәр җирдә очып йөриләр икән, димәк булар не просто так летают. Димәк моның сәбәбе бар, димәк бу кошлар монда су тапканнар. Су тапсалар, алар ди шул су чыганнагыннан ерак китмичә шуның янында очып йөриләр ди. Һәм шунда булар, карале монда бит без йөргәнебез бар иде, монда бер су да юк иде, берәйбер дә юк иде дип әйтеп, алар бер кешене җибәрәләр на разведку. Әйме? Һәм бу кеше бара, Хаҗарны күрә, Исмәгыйльне күрә, алар кырыендагы шушы су чыганагын күрә. Аны күреп инде кире кайтып әйтә, анда су бар ди, анда кое чыккан икән ди, су ага ди. Әйдә шунда барабыз дип, алар киләләр Хаҗар янына, һәм инде хөрмәтле кешеләр булалар инде, теге әшәкелек, бузыклык кешеләре түгел, киләләр дә һәм Хаҗардан сорыйлар. Син рөхсәт итәсеңме ди, безгә синең янында калырга,
шушында урнашырга, яшәргә, шушында теге тормышыбызны корырга ди. Хаҗар әйтә, әйе ди, рөхсәт итәм, ләкин шушы кое, Зәмзәм коесы, минем милкем булып калачак ди. Это будет моим имуществом. Су эчәсез бөтенегездә. Су булачак, су биреләчәк. Әмма ләкин кое минеке. То есть остается в моем имуществе, в моем владении дип әйтә. Һәм шунда булар ризалашалар, һәм шулай итеп шунда яшәргә калалар. Һәм шул вакыттан алып инде галимнәр әйтәләр, Мәккә шәһәре әкренләп барлыкка килгән, үсә башлый, нитә башлый, әйме, һәм шунда кешеләр инде җыела башлыйлар дип әйтелә. Һәм күпмедер вакыттан соң инде Хаҗар анабыз вафат була. Исмәгыйль үсеп җиткәч, ул инде шул кабиләдән өйләнә, һәм инде үзе дә шушы гарәпчә сөйләшә башлый. Чөнки алар моңа кадәр гарәпчә сөйләшмиләр иде, ләкин өйләнгәч, алар белән аралашкач, шушы ниләр белән кабилә белән бергә булгач, гарәпчә сөйләшә башлый, һәм хәтта бер хәдистә ялгышмасам килә, иң беренче иттереп гарәп телендә сөйләшә башлады, ул ди Исмәгыйль дип әйтә. Ягъни пәйгамбәрләр арасында иң беренче иттереп Исмәгыйль сөйләшә башлады дип әйтә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Әу кама кала саллаллаһу алейхи ва саллям. Алга таба тагын бер мәсьәлә әйтеп узасым килә. Ул да булса, мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы Хаҗар анабызның Исмәгыйль белән бергә булып, әйме, шушында тормыш корулары һәм шушы Зәмзәмгә ия булулары бу инде нәрсәне күрсәтә? Димәк, алар котылдылар. Димәк, бу һәлакәттән чыктылар һәм инде шушында яши башладылар дигәнне аңлата. Әйе. Алга таба һәм Ибраһим ул шушы урынга килә, шушы аннан соң инде вакыттан вакыт килә, карый, күрә һәм Исмәгыйльнең хәлен белештереп тора. Һәм бер вакытны Мәккә килгәч инде шушы Кәгъбәтулла янына нигә килгәч, ул вакытта әле Кәгъбәтулла төзелмәгән була. Чөнки әйтеп узарга кирәк, әйе, Кәгъбәтулланы тарих дәвамында берничә тапкыр кире төзеделәр һәм кайсы бер галимнәрнең фикере буенча иң беренче иттереп Кәгъбәтулланы фәрештәләр төзеде. Аннан соң ул җимерелгәч, аны Адәм алейһиссәлам төзеде дип тә әйтелә. Аннан соң Ибраһим төзеде. Ибраһимнан соң да күпмедер ниләр булып, теге сел килеп җимерелеп нитеп, пәйгамбәребезгә әле илчелек, теге до того, как пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям стал пророком и посланником дип әйтелә, яңадан Кәгъбәтулла җимерелә һәм аны төзиләр. Ягъни тарих дәвамында берничә тапкыр шушы Кәгъбәтулла җимерелеп яңадан кире төзелә. Менә искә төште, әйтергә теләгән берни, Зәмзәм коесы. Зәмзәм коесы ул һәрвакыт шундый хәлдә булмый. Аны инде еллар үтә барган сайын Исмәгыйль вафат, аннан соң аның нәселе вафат булганнан соң инде аны үзара политик уеннарда, сугышларда бер корал итеп куллана башлыйлар. Һәм анда шушы бер кабилә килә, шушы Җурһумнарны куып җибәрәләр, тегеләре өченчеләрен куып җибәрә, һәм шулай бер-берсе белән сугышып ниткәндә, кайсы берләре Мәккәдән киткәндә, алар җиңелделәр дә, аларны куалар Мәккәдән, алар шушы әшәкелек эшләп инде Зәмзәм коесын нитәләр, закапывать итәләр, бетерәләр. Әйме, казып калдыралар һәм күп еллар буена Зәмзәм югала. Һәм яңадан Зәмзәмне кем табып, кем аны казып алды, кем аны чыгарды? Ул пәйгамбәрбез Мухаммадның саллаллаһу алейхи ва саллям бабасы Абдул-Мутталиб. Һәм ни рәвешле була ул? Абдул-Мутталиб ул вакытта Курайш кабиләсендә, шушы Мәккәдә яшәүчеләр арасында иң дәрәҗәле кеше иде, иң мәртәбәле кеше иде. Һәм ул төшендә күрә, янәсе аңа әйтәләр, менә шушы урынга бар ди, Кәгъбәтулла кырыенда, менә шушы урында ди, һәм казы ди. Анда су чыгачак дип әйтәләр моңа. И бу сразу төшеннән уянуга сразу же торып баса да и барып җигерә шул җиргә. Шул җиргә барып җигерә дә, һәм анасын казый башлый, һәм казыгач ниткәч, менә шушы Зәмзәм коесын кире аша.
кире ача да, кире чыгара, һәм шул вакыттан бирле инде бүтән Зәмзәм суы югалмый. Аңа кадәр беренче тапкыр ул югалган була, аны күмәләр, нитәләр, яшерәләр, шушы үзара сугышканда инде үзара ниткәндә, берлешкәндә, һәм шул вакыттан соң Абдулмутталиб ачкан вакыттан соң аны бүтән инде күммиләр, һәм ул шул көннән алып инде безнең бүгенге көнгә хәтлек ул ачык, ул су бирә, ул су китерә, һәм шулай итеп инде һәммә безгә дә файда китерә. Һәм соңгы бер әйбер әйтеп узасым килә. Зәмзәм суының фазиләте, достоинство воды Зәмзәм. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә: "Әз-зәмзәму мa'u зәмзәм лима шуриба лаху", ягъни Зәмзәм суы син аны нинди ният белән эчсәң, нәрсә теләсәң, нинди дуга кылсаң, ул шул дуга кабул булуга сәбәп булыр дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Һәм шуңа Зәмзәм суын эчкәндә дугаларыңны кылырга, Аллаһ Раббыбыздан сихәт сорарга, сәламәтлек сорап, менә шушы дугаларны кылып эчү җәмәгать шул тиешле, шул кирәк. Һәм менә элек әйме хаҗилар кайталар иде хаҗдан әйме, алып кайталар иде, кашык белән генә эчертәләр иде әз генә. Бүгенге көндә Зәмзәм хәтта менә Казанда да кибетләрдә сатып алырга була. 5 литрлы зур ни белән канистр белән, баклажка белән әйме алып кайтып эчәргә була. Һәм шуңа альхамдулилlah заманаларыбыз бүген иркен, бүген заманаларыбыз рәхәт әйме, һәм менә шушы изге суларыбыз да безгә бик каты якынайтылган. Әйе. Яра, шуның белән тәмамлыйбыз. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк.